Сәйдәш мәдәният үзәгендә Минбәр Татар дини театрының мәдрәсә білім шишмәсе исемле дини концерты узды. Театралаштырылган шараны хәбәрчеләребездә күреп кайтты. Узган гасыр башындагы мәдрәсәләрнең дини-дөньяви белем бирүгә керткән өлеше бихисап. Ильяс Халиков фикеренчә, шәкертләргә әдәп-әхлак тәрбиясе дә сеңдерелгән. Шушы тәрбияви кыйммәтләр театральләшкән концертның төп шигаре итеп алынган. Без инде күбрәк актуаль темаларны сөйлибез, чөнки хәзерге вакытта менә безнең мәдрәсә проблемасы, ул бик көчле проблема, чөнки яшьләр интернеттан белем алганчы, алар мәдрәсәгә кирип белем алсалар, бу күпкә хәерлерәк. Менә кирнәп алга барабыз. Мондый проектларны безнең халыкка өндәү, халыкка матур итеп күрсәтү өчен барысында кулдан килгәнчә тырышабыз эшләргә. Вакыйга заман мәдрәсәсендә бара. Дини җырлар, мөнәҗәтләр, видеоклиплар аша мәдрәсәләрнең белем һәм тәрбия шишмәсе икәне аңлатыла. Һәр сулышка, һәр йөрәк тибешенә үзебез рөхсәт сорый торган булса. Концерт барышында тормыш яшәеш белән бәйле мәсьәләләргә кагылышлы вәгазьләр дә әйтелде. Бу зурдынлыктан кисәтеп, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тамашачылар өчен оештыручылар сюрпризлар да әзерләгән иде. Дини тамашага килүче һәркем билет номеры аша лотереяда катнашты. Ильяс Халиковның иҗатын күптәннән беләбез. Театрлаштырылган мәҗлес була, очрашу, концерт була дип, шуны карарга дип бөтен кардәшләремне җыеп килдем. Хәзер Рамазан айында безнең Рамазан айында да күп калып бармый бит инде. Шуңа күрә дә кешеләргә күбрәк Аллаһ Тәгалә турында напоминание ясарга кешеләргә бик кирәк дип уйлыйм. Мәдрәсә белем шишмәсе дип аталган дини тамашаны республикабызның районнары тамашачысына да тәкъдим итәргә җыена Минбәр дини театры. Изя Хизматуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.